Жерге күшіңні, тырышлығыңны қуйсан томағың тоқ була. Хәм жерге не қадар өзіңні жәлләмі қызмет етсәң, Аллах шуның қадар сеңа күбірәк бире. Ылияз ауылына қойтып төпләніп, үз тұрмышларын жайға салған Алижан Хурамов bu хақиқатны анық аңлый. Әлігі үзбәк гаиләсе районыбызда 2011 елдан яши. Көн күрмешләре сезнекенә, безнекенә охшамаган. Дөнья кумыйлар, барына канәгатьләр. Купшы, затлы дигән төшенчәләр алар өчен гомумән дә ят. Ә менә татлы җимешләр үстерү, аларны сату, урнаштыру дигәндә Хурамовлар тәҗрибәсен өйрәнергә була. Үзенчәлекле гаилә, аларның үзенчәлекле яшәү рәвеше без әзерләгән хәбәрдә. Ылияз авылы Ленин урамы 11-нче йорт. Безнең сюжет геройлары шушы адрес белән яши. Кичкенә генә авылда Хурамовлар гаиләсен табу берни тормады. Капкасы ачык, ишек алдыннан яңгыраган бала-чага чырчуы, иләк-чиләк шылтыраган тавыш безне үзеннән-үзе аларга алып керде. Иртәнге нәрәт вакытына туры килдек. Гаилә башлыгы барсын да үз янәшәсенә җыеп, эш планын бүлә. Вот, Мухаммед, сегодня это твоя сегодняшняя первая работа. Так, пойдешь свой так, а свой там около мишурна кетменчиком хорошо обрабатывай, и яма делаешь, и что туда бегом сок наливать. Вот това закончишь, иншаллах. Твоя задача сегодня мотоцикл заводи свой, как хутор. Мотоцикл много? Да, хутор. Мотоциклом, нет. Культиватором обрабатывай, так, клубнику. Обрабатывай, все это сегодня закончишь. Фируза, ты сегодня на этой стороне Гульшигапи, ты закончишь сегодня полот. Полностью полот надо делать. Юсуф, твоя работа, вот птицы охраняешь, ладно? Чтобы это уже птицы там кушают, приходят, их не давай, ладно? Зайка, твоя задача, доча, это нам, им, своим братьям чай приготовь, ладно? Ладно, молодец. Ты фалда все чай готов, ладно, доча? А Сарна сегодня работа, только генеральная уборка дома, хозяйство, детям, все братьям, сестрам кушать готовят, что их сытые они были всегда. Вот такая работа. Әти сүзен олылап һәр кайсы үз эшенә кереште. Монда сайланып тору мөмкинлеге юк. Уңга карасаң да, сулга карасаң да эш фронты киң. Алижан милләте белән үзбәк. 2000 елда Татарстанга килә һәм рус милләтеннән булган Мариэль кызы Анастасия белән кавыша. Аны беренче көннән үк ислам дөньясына тарта. Мөслимәләр белән дуслаштыра. Хатын үзе теләп дин сабаклары ала. Коръән укырга өйрәнә. Менә хәзер үз балаларын Коръән нигезләренә таянып тәрбияли. Бер атлы сабыйлары туа башлагач, гаиләнең Казанның шау-шулы мөхитеннән арып, тыныч урынга кайтып төпләнеп, җирдә казынып яшисе килү теләге туа. Кулларына ана капиталы сертификатын алгач, республика районнарыннан өй эзләү хәстәренә керешәләр. Һәм аларга насыйбы нәкъ менә Ылыязда табыла. 20 квадрат метрлы өйгә 9 кеше белән кайтып урнашалар. Места хорошие, народ, соседи хорошие, народ хороший, вежливый, машаллах. Дети дружно живут, в школе хорошо, рядом. Все, что есть, что жить. Если бы там предлагать там на китайский язык. Потому что шум yok, центральный уранlar yok, электричкалар мына жүрмей, айтасың келеді былай, тоқы-тоқ, спокойный урын, как Ялта. Потому что biz bu урынды қадырларға тиіш. Қадырласаң, мұны чачак ота. Менә инде 9-нчы елларын Хурамовлар Ылыязда сатып алган нигезләрендә, үз җирләрендә бил бөгеп, үзләре әйткәндәй чәчәк аттырып яшиләр. Бирегә кайтканда 4 балалары булса, хәзер 7 булганнар. 3 малай, 4 кыз, әти-әни үрнәгендә тырыш булып, эш сөеп үсәләр. Олы кызларына 18, төпчекләренә 4 яшь тулган. 7 бала, 9 кеше. И шуңа күрә инде балаларны как-нибудь как безгә авыр положение булды, бик авыр положение булды инде. Инде бик авыр. Аннан соң без именно выбрать иттек өзбекский, деканский, теге ати-аниларның навигацияны продолжить итәргә без вынужден булдык. Вот аннан соң без инде җирдән башладык. Монда полный крапивалар булды инде. Крапива. Моның чистаты, альхамдулилlah. Аннан соң монда без инде клубникадан башладык.
100 төп җиләк үсентесеннән башланган эш хәзер 30 сутыйга җәелгән. Күпчелек өлешне беренче карлар төшкәнче уңыш бирә торган Елизавета II атлы ремонтант сорт кылачлый. Бу мәйданда җаваплылык Мөхәммәд Әхмәт Фәрит Юсуфка төшә. Алар чүп утыйлар, су сибәләр. Быел махсус җиләк ораларын эшкәртергә шушы җайланманы алганнар. Эшләр аның белән шүт кенә җиңеләйгән. Җиләк уңышының сырына килгәндә Хурамовлар табигый ашлама биогумустан файдаланалар. Ул терлек тиресен сугылчаннар эшкәртеп ясала. Аны су белән катнаштырып, 3 көн сайын җиләкләр төбенә сибәләр. Уңышның сыры исә утыртыдан ук башлана. Августта инде утыртырга кирәк. Август айында утыртсаңыз, август айында самый крупный первый, караңыз мына первый. Бегуня нашел рука. Вот рука наша. Рука. Вот первый рука, да, первый руки. Побег. Первый побегин он вот мында калдырам. Первый побегин. Булай тып калам. Всё. Бу инде первый побеги безгә булады. Россияда була. Нык айбат ота. Он бер первый побегларның Россиядалары. И балалар Россияда саттылар да, и калганын мында утырттык та. Вот хәзер урожай бере башладылар. Алла биреп тора. Җиргә күп тырышсаң, Аллаһ побольше бирә. Гаиләнең төп кереме менә шушы җиләклектән. Аның акчасы кирәк яракка да, түләүләргә дә җитәргә тиеш. Без кышка җиләк акчасына карап керәбез ди әти кеше. Тамгады саттылар. Бик тегендә мөгене пешком жүрдиләр. Үзебездә гел сабага барганда Шаймада пешком жүрәм, попуткама жүрәм. Шуңа малайлар алар шулай киңәш иттеләр дә 60 меңгә десятка машина алдылар. Алхамдулилlah, шүкүр, инде хәзер әнисе права алды. Инде кая булса да, инде старый машина булса да, инде үз машинаң. Вот. Менә потом гадисигә тем прибыльно. И оннан соң уже оннан калган, үзләренә на зиму ашарга, пропитание, коммуналь услугалар шуларга җиттирде инде, машалла. Теплицаларда хәзерге вакытта үзләренә дигән кыяр, помидор, бурычлар үсә. Ә инде иртә язда аларны орлыктан утыртып, үсентеләрен күпләп саталар. Виноградлар гаиләнең тагын бер кәсебе. Бу тирәдә күбрәк Алиҗан абый үзе эшләргә тырыша. Аны буларга тиешле бер айбер. Бер чисто буларга тиешле. Вокруг чисто буларга тиеш. Гаиләнең 75 төп винограды булган. Узган елның май ае салкыннарыннан аларның 25 генә исән калган. Җимешләре яшел дә, кара да. Аларны көз көне мулдан саталар. Кирәк кешегә үсентеләре һәр вакыт бар. Булар бөтенсе безнең российский, сибирский сортлар. Алхамдулилlah. Сибирский сортлар теге салкынга барыш, инде булай салкын бармайды. Biz indi как положено кеге изаспаман жабамыз да, Алла берсе, и шулай турып кына кыштан чыгалар, исә саугана. Вот. Инде аны виноград biz инде с детства, biz инде туылган виноградный поле дип айтасың була инде бак. Ателләр инде бу. Садовник булган безнең совет вакытында инде, алхамдулилlah. Алла безгә өйрәткәннәр, biz инде продолжаем аларның тегесенә, навикасына, алхамдулилlah. И менә шу виноград монда самый главный требует бик катты чистоплотный буларга тиешле. Чистоплотный. Вокруг него даже сорняк үсәргә тиеш түгел, вокруг него чисто буларга тиеш. Между ними расстояние инде 3 метр, почти 3 метр, 3,5 год, 3,5 метр расстояние буларга тиеш. Между ними, это диаметрында. И алар обязательно өскә каратып, кояш ягына ашатып үстерергә кирәк. Онга бер нинде удобрение кирәкми, удобрение яратмый, теге тамсыз була. Чисто бу аның тегесе җирнең нинде удобрение бар, минеральный. Аларны пропитать итәләр инде. Вот. Суны күп сибәсеме? Су инде, юк, су аңа инде 2 атнада бер тапкыр через речка су эчәргә тиеш. Бу ишек алдында чәчәкләр үстерү аерым бер керем юнәлеше булып бара. Анысы өчен әниләре һәм кызлар җаваплы. Күп еллыклар лилияләр, шалмабашлар хәзер тирә-юньне ямьләп шау чәчәктә утыралар. Көзен аларны кирәк кешеләр алып китә ала.
Орлыктан, рассададан үсә торган чәчәкләр, гөлләр өчен җылы урын кирәк. Өйгә төрттүреп ясалган бу урынны алар оранжерея дип йөртәләр. Анастасия февраль, март айларыннан монда кайнаша башлый инде. Однолетники, как петунии, я начинаю сеять в марте месяце. Уже в мае, они где-то в середине мая уже начинают цвести. Вот, а вот такие, как фиалки, бегонии, они у меня здесь круглый год. Тут у меня отапливается. Вот. Подкармливаю я вот этим удобрением. Биогумус называется. Вот только им пользуюсь. Один колпачок на пол-литра воды. А можно побольше, ничего не будет, ничего страшного. Жәй буе чәчәктә утыручы петунияларны нәк менә биредә үстереп, Анастасия алып сатарларга 1000-нән артык дәнәдә озата. Хәзер монда иркенләп бүлмә гөлләре үсәләр. Тәрәз төпләрен ямьләүче бегония, гортензия, фиалкаларның нинди генә төсләре юк. Ул аларны орлыктан да, үсентене төпләндерү юлы белән дә үрчетә. Гөлләре шулай ук зур сорау белән үтә. Аларны өйдән дә алып китәләр, Шәмәрдән базарында үз сәүдә урынына алып барып та саталар. Анастасия кая барса да орлыклар алып кайта. Матур гөлләр күзли. Самое главное — любовь к цветам. Я очень люблю цветы. Урамдагы роза гөлләре айрым тема. Аларны Анастасия төпләндерү юлы белән үрчетә. Ул аларны 2 еллык итеп үстереп сата. Шуңа мәшәкате дә күп. В этом году черенковала вот эти вот розы. Вот это черенок у него. Вот он уже у меня цветет. Вот это красный. Или даже малиновый какой-то. Тоже вот зацветет. Видно будет, когда зацветут, уже видно будет, а какие цвета. Потом уж отмечаю, подпишу. На зиму агроспаном просто прикрываю, арку делаю. И сверху агроспаном, и все. Остальное все снег делает. Снег у них одеяло. Шесты. Балалар кичләрен бар эшләрен тамамлагач кына телефонда утыралар. Көндезләрен аңа вакытлары тими. Бу телефоннар аларга кадерле дә әле. Аны быелның маенда Казан шәһәре мэры Илсур Метшин республика чарасында тапшыра. Нам Илсур Метшин подарил нам телефон после Рамадана. Благодарим его. Пусть он крепко жил и хорошо жил. Крепкий ман был, долго жил. Эш белән, ял белән, аш белән. Гаиләнең бер табын артына җыелуы аларны тагын да якынайтучы, берләштерүче матур мизгелләр. Бүген әтиләре үзләрен милли ризыклары пылау белән сыйлый. Алиҗан әфәнде пылау пешерү остасы. Аны пешекче итеп кайларга гына чакырмыйлар. Үз өенә дә кунак җыеп, кемнәрне генә тәмле пылавы белән сыйламый ул. Бары бергә югы уртак дияргә ярата гаилә башлыгы. Хәзинәдә бары да, бары үзләренеке генә. Хөкүмәттән дә ярдәм өмет итмиләр. Ышанганы үз куллары һәм балалары. Не обратили внимания, куда человек, даже мы только утром встаем, работаем, и работаем, вот это. У нас такого, чтобы, вот такого не было, чтобы частные фирмы открыть, или Олам Саласын, если какой-то банкротство болып, банкларға должняк болып, бүтін даже олған материалдық капитал олған жұртларды алып қоймасынлар. Шырада қорқытайын да. Что это енді чисто халяльным путем, сколько Аллах дает, тихо-тихо собираем, тихо-тихо выращиваем, на пропитание собираем. А мы на большой работе, да. Большой работы не лезем. Олам Саласын. Biz начинаем это выращивать, вот как-нибудь Аллах берса акча жиып, Машкурника поляна, biz ясарга тиш, как теплица. Машина как до конца теплица ясарга, планlar. Ondan sonra только теплица ясаргач, она надолго нам хватит. Если вот у нас пока финансы не позволяет, если мы вот покроем полностью теплицей, тогда уже 1 месяц раньше урожай получим, и 1 месяц еще позже урожай получим. Это значит 2 раза больше доход получит дети. Потому что 1 месяц раньше успевает краснеть. И 1 месяц еще снег начинается, еще вот урожай получит.
Кышлар җыйган бу көздә Хурамовлар 2 балаларын укырга озатырга җыеналар. Сары Арча педагогия, Мөхәммәд Саба аграр көллиятенә укырга китә. Әти-әни аларның укып кеше булуларын, эшле булуларын тели. Еллар үтә, балалар үсә шул. Алар гел синең янда тормый. Тормыш менә шулай дәвам итә.